Сәлам, Ринат. Сәлам, Найт. Күрәм, син бүген шәһәр клубының кичәсенә килдең. Хәлләр ничек? Бер дигән Аллаһка шөкер. Менә син кайчаннан бирле шәһәр клубына йөрисең? Мин шәһәр клубында ялгышмасам 2008 елдан бирле. Дусларым чакырды һәм мин ничектер килеп эләктем. И шуннан бирле шәһәр клубында ничектер бер аерылгысыз кисәкчә булып торам дип әйтәсе килә. Ничек дисәк тә инде бөтен татарның, Казанның шушы милли җанлы яшьләре җырлатырган урын. Күп кенә яшьләргә бик ошый, шул исәптән үземә дә ничектер бер татар мөхите булдырып тора. Шәһәр клубы үзенә күрә. Монда нинди йөрәк кичәләр уза? Ничек дип әйтик, күңел ачу кичәләре, шулай ук тарих белән кызыксынучыларга бик кенә күңелле мәгълүмат бирә торган кичәләр. Күп кенә җәмәгать эшлеклеләре белән очрашулар уздырыла торган кичәләр булды һәм миңа калса әле дә булдырылып килә. Татар яшьләрен формалаштыру өчен һәм инде татар мөхитен саклап калу өчен бик күп эшли торган бина минемчә. Менә шул бинаның сату буенча хәбәр чыкты бит, син аны үзең ничек кабул иттең шәхси? Ничектер бераз гына сискәнебрәк кабул иттем, ничектер начар мәгълүмат миңа калса, начар информация буларак кабул ителде. Ничек инде шушы борын замандан бирле эшләп килгән клубны ябарга ничектер мин аңлап бетердем дөрес әйткәндә. Ничектер аңлашылмаучанлык менә мин башта бу тема карата. Синеңчә бу бинада эшләүче оешмаларны милләт өчен әһәмияте бармы? Әлбәттә, бу бинаны сатып җибәргәннән соң инде ул яшьләр, мәсәлән, татар яшьләре шул кайда җыелырга тиеш соң, кайда аларга урын булыр, аларга бит инде бернинди дә ярдәм булмаячак дип атарга була. Дәүләт тарафыннан инде миңа калса. Бу инде бераз гына сатырга мөмкин, чынлап татар яшьләрен һәм аларны формалаштырып тору Казанда. Рәхмәт. Шул хәрәкәтне. Рәхмәт.